Татар теле укытылырга тиеш. Татарстанда мен кабатлап әйтәм, әгәр Татарстан булып Татарстанда, әгәр конституциябызда татар телен дәүләт теле дип язып куйганбыз икән, телләр турында закон кабул иткәнбез икән, программалар кабул иткәнбез икән, дәреслектәр чыгарганбыз икән, программалар төзелгәнбез икән инде, укытучыларны әзерләгәнбез икән, ул күз алдына китереп булмый Татарстанда татар телен укытмауны. Күпмедер ниндидер үзгәрешләр булырга мөмкин, әмма ләкин һич шиксез татар теле Татарстанда дәүләт теле буларак та, туган тел буларак та укытылырга тиеш. Укытучылар эшсез калмайчак, ул хәтле Мен кистереп нәрсә булар дип әйтә алмыйм, чөнки моны мин генә хәл итмим. Әгәр мин генә хәл итсәм, мин күптән әйткән булардан бу сүзне. Чөнки монда мәгариф министрлыгы бар, җитәкчеләребез бар. Минемчә без бу мәсьәлә турында әле тагын тәфсилләп сөйләшербез түгәрәгесләрендә. Әйткәнемчә, мин әле кайттым гына, мин әле бөтен нәрсәне дә белеп тә бетерим, нинди сүзләр булган. Мин иҗатны Татарстанда булмадым, мин башта ялда отпускта булдым. Аннан соң турдан-тур очтым Махачкалага, менә бу киңәшмәгә. Әмма ләкин Махачкалада киңәшмәгә бару бик тә кирәк иде. Мин анда бөтен республиканың, Россиянең, милли республикаларның фикерләрен илдем, өйрәндем. Алар нәрсә уйлыйлар, алар безнең белән теләктәшме? Алар нәкъ безнең уйлаганча уйлыйлар. Аларның да үзләренең туган телләрен югалтыласылар килми. Шуңа күрә, әгәр дә без бөтен милли республикалар берләшеп, үзебезнең таләпләребезне куйсак, мәсьәлә безнең файдага хәл ителергә тиеш, безнең туган телләребезгә һәм дәүләт телләре файдасына хәл ителергә тиеш дип уйлыйм.